Алдагы котлау сәламебез Ерак Нягань шәһәренә аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Динюшева Адилә Камил кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны сеңлесе Наилә Хабиева гаиләсе белән котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешем минем, Иске Кулатка районының Кирюшкино авылында якты дөньяга агас салган. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәрендә тегүче һөнәрен үзләштерде. 1982 елны кадерле җизнәбез Динюшев Рәис Хайдар улын очратып, матур гаиләләрен кордылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике татлы кызларын тәрбияләп үстерделәр. Икесенә дә югары белем биреп, чын кеше итеп тәрбияләп үстерделәр. Олы тормыш юлына бастырырга ярдәм итеп, бүгенге көндә инде ике оныкларына бик кадерле әби һәм бабай булып яшиләр. Еракларда яшәсәләр дә, җәй җиткән сайын туган якларга кайтырга ашыгалар алар. Бакчада җиләк-җимеш, яшелчә һәм чәчкәләр үстереп, матур яшәп киләләр. Шиләгенә күрә капкашы дигәндәй, җизни белән алар икесе дә бик ачык күңелле, олы йөрәкле кешеләр. Апам минем, әнием урынына калган бик кадерле кешем. Авыр вакытларыбызда алар иң беренче булып ярдәм кулы сузучыларыбыз булдылар. Һәм без моның өчен бик рәхмәтле булып яшибез. Аллага шөкер, гаиләбез тату килеш яши. Җәй сайын аларга кунакка кайтабыз. Алар кычак җәеп, чын күңелдән шатланышып каршы алалар. Сый тулы табыннары, яккан мунчалары, ә иң мөһиме, сагынып көткән ачык шат йөзләре көтә безне. Апам кечкенәдән үк сабыр, нечкә күңелле, ә мин исә корырак, каты характерлы идем. Кечкенә вакытта апамны елатырга да күп сорамый идем. Ул миңа үпкәләгән шикелле итенә, тик озакка сузмый. Бар үпкәсен онытып минем янга килеп утыра. Хәзер менә ничек инде туганыңны үпкәләтергә була дип тә уйлап куйгалыйм. Җаныкаем минем, әле ярый бу дөньяга тугансың да, минем апам булгансың. Көн сайын синең барлыгыңа куанып, Худайга рәхмәт укыйм. Вакыт шыбырдап уза, тоелмый да. Олыгаеп инде үзебез әбиләр булып өлгерсәк тә, синең яныңда мин һаман үземне кечкенә сеңлең итеп хис итәм. Худайдан сиңа бары саулык, исәнлек сорыйм. Раббым, гомерләрең җизни белән парлы үтсен. Көч куеп үстергән балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, бәхет биләп, алда да яшәгез. Бу бер көнлек дөньяларда яшьрәк күрешеп, аралашып яшәргә дә насыйплар булсын. Без сине бик яратабыз, сөеклебез. Дус туганнан кадерлерәк диләр. Ышанмагыз, бу сүз шыр ялган. Дустың бит ул бер карында ятып, икең бер анадан тумаган. Дусларыма серем чиша алмыйча, телем тешләп калган чакларда, ярый апам бар дип куанам да, җаным ярып салам апама. Без бит бер карында яралганнар, бер ананың ике күз нуры. Нинди генә хәлгә тарыганда да онытмасак иде без шуны. Дөнья бит бу. Шулай булгач, кайчак булыр үпкәләшкән чакларда. Үпкәләштек диеп, шидятлардан тел тидертмәм газиз апама. Апам, апам, онытмасак иде, без бу җирдә мәңге түгелләр. Татулыкта үтсә иде безнең алда яшәячәк гомерләр. Хөрмәтле Адилә Камиловна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да яшәгез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың.
Суға түгел уңға, салып жайлы юлға. Туғанлықны аклый, сақылайсың. Түккен кішлерімні, көріп ішлерімні, қанатларымны өстересің. Оппам, оппам, әнкей кебек оппам, арада бір-біреу болғансың. Туған яқтан жылы жиллер исен, шул жиллерні тыям қайта китен. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Туған негізімнің яклап сайрар құшы, китмәс құшы минем күңелемінің. Абыйлардан артық жизнем тигізінде, бирсін Аллам ғұмырләріңні. Оппам, оппам, әнкей кебек оппам, арада бір-біреу болғансың. Туған яқтан жылы жиллер исен, шул жиллерні тыям қайта китен. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Оппам, оппам, әнкей кебек оппам, арада бір-біреу болғансың. Туған яқтан жылы жиллер исен, шул жиллерні тыям қайта китен. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың.